Халкыбыз, җәмгыятебез гадәттән тыш динамик, тыгыз, кымызык тормышта яши. Шушындый тормышта замана таләбенә артта калмыйча яшәү өчен авылда яшәгән, биредә үсеп килүче яшь буын төрле юлларын эзли, белем өсти, туган, торган урыннарын алыштыра. Кайда туган, шунда яраган дигән халык әйтеме бар. Бу минем тормыш девизы. Минем исемем Ленар, мин Татарстан Республикасыннан, Балтач районы Курмал авылында яшим. Дөрес, авылыбыз зур түгел, 170 кешедән торган тырыш, бердәм халкы булган 46 хуҗалыклы авыл. Без, бер гаиләдә өч егет. Авыл мәктәбен саф татарча укып, өчебез дә югары уку йорты тәмамлап, авылда калып, шунда гомер итәбез. Тормыш иптәшем белән өч бала үстерәбез. Без энекәш белән 2008 елда үз бизнесыбызны башлап җибәрдек. Замана белән авыл йортларының матурлыгы югалмасын дип, калайдан тәрәзә йөзлекләре, капка-койма бизәкләре, металлдан кисеп төрле җиһазлар эшли башладык. Шөкер, эшебез әйбәт бара, 15 төр продукция җитештерәбез. Моннан тыш, үзебез укыган урман.